Мәрьям апаның шигырьләрен күптән куйганыбыз юк. Менә форсаттан файдаланып, Мәрьям апа безнең хәлләребезне белергә кергән иде. Тагын бер шигырен сөйләтеп калыйк әле. Әйдә, Мәрьям апа. Давыл дигән шигырем. Давыл булды көтмәгәндә, юлында утлар уйнатты. 100 еллык агачларны тамырыннан өзеп атты. Сәбәбе билгеле түгел, ахыр заманмы әллә үзеңне, әллә өеңне, әллә малыңны жәллә. Игеннәрне тапап китте карлы яңгыр буз белән. 100 еллыкта булды микән андый хәвеф кем белгән? Самолетлар егылалар, поездлар бәрелешә, җәяү йөргән кешегә дә түбәк алай төшә. Газлар шартлый, җир тетри, сулар ташы елгаган, комсыз халык үз җаена гөнаһы җыя һаман. Ие түбәләрен төшерде, ут чыбыкларын өзде, хәвеф-хафа бик яшайды, Ходай кисәтә безне. Худайның кыдраты бик зур, иште бөек тауларны, диңгезне алып килде дә өстебезгә аударды. Тыныч кына яшәргә юк, бу дөньяга ни булган? Гөнаһларны яза торган гамәл дәфтәре тулган, ни күрсә дә гыйбрәтләнми, халыкның азуы җиткән, шуңа күрә Ходаемның мөгаен сабыры беткән. Гүя айрым гыйбрәт бирү файдасызны аңлаган, коллективны шелтәләргә шундый юлны сайлаган. Гөнаһыбыз хәттин ашкан, яман эштән тыелыйк, соң булса да, бер Ходайга әйдәгез тәүбә кылыйк. Бик зур рәхмәт, Мәрьям апа. Молодец син. Жаңа шигырьләр көтеп калабыз, яме?